Кайтыр өчен тагын бер сәбәп. Очрашырга сәбәп. Очрашып алар яңа проектларны тормышка чынга ашыралар. Шундыйларның берсе ханымнар берлеге. Алар да бүген республиканы бәйрәм белән кутламыйча калмаслар. Татарстан ул минем туган ягым. Балачакны үткәргән һәм университетта укыган искиткеч матур башкалабыз Казан, җәйләрне уздырган Осинова, Имән-Кискә, Чиксез Кама елгасы. Татар музыкасы шигәриятенең илһам шиганагы. Татарстан ул маңлы ил, минем җан җылысы, иҗади көч бирүче урын. Татарстан минем өчен туган ягым, рухи мәктәбем, йөрәк көчем, намусым. Зур сәлам Австралиядан, Аделаида шәһәреннән. Татарстан Австралиядә яшәгән татарлар өчен бик ерак, ләкин иң көчле магнит, һәр вакыт үзенә тарта торган. Татарстан ул мәхәббәтем. Татарстан халкын республика көне белән тәбрик итәм. Татарстан ул Идегәй, Алмачуар һәм Шүрәле, татар теле һәм татар көйләре. Минем туганнарым, дусларым һәм халкым. Яратам сине, Татарстан.